интернет журналистика ул шундый ук журналистика ул барыбер шуның бер түрі дип әйтүмме. Нәрсә ул гомумән журналистика? Менә гади генә итеп әйткәндә, А нуктасыннан ниндидер информацияны алып, аны Б нуктасына аудиторияга китереп җиткерү. Аны гади журналистикада да, интернет журналистикада, бөтен журналистикада шул ук эшне башкара. Мәгълүматны эшкәртеп, формалаштырып, яраклаштырып, аудиторияга яраклаштырып, аңа китереп җиткерү. Интернет журналистикада шул ук максатларны башта кара, интернет ярдәмендә дип әйтик инде. Үзенчәлекләренә килгәндә, башта шуны әйтим, журналистиканың бөтен төренә дә карый торган сыйфатлар, ул анысы грамоталы язу, эрудиция, киң караш, стильне тоемлау, универсальлек, профессиональ этика, хукукларны белү, интуиция, тәҗрибә, монысы бөтен журналистикага да карый. Һәм интернет журналистикада да бу бик әһәмиятле, стильне тоемлау, ягъни эрудиция булырга тиеш, профессиональ этика бик әһәмиятле, булар бөтенесе бөтен журналистикада бар. Ә менә төп үзенчәлегенә килгәндә, без тизлек дибез инде, мәгълүматны бик тиз китереп җиткереп була. Басма матбугатта озак иттереп газетаны чыгару, бастыру, аларны формага кертү, бөтенесе озак вакыт сорый. Ләкин тизлекнең икенче ягы да бар. Тизлек кайчакта бик зыянга да китерә. Чөнки материалны без журналистикада безнең шундый сүз бар, бераз суытып торырга язасың да, ул суынып ятып торырга тиеш. Синең башыңда бераз вакыт узырга тиеш уйларга. Менә бу интернет менә шушы безнең уйлау вакытын кыскарта һәм кайчакта эмоцияларга бирелеп, уйланып бетермәгән текстлар китергә мөмкин. Хәреф хаталары андыйларны әйтмим дә инде, андыйлар да китә. Менә уйланып бетермәгән һәм кайчакта шуннан чыкканнан соң төзәтергә дип кемнәрдер Андар интернетта чыккан материалны төзәтү нормаль хәл дип саныйлар. Кемнәрдер шалтырата башлый, кемнәрдер моны ал, моны сыз, моны удали. Менә андый әйберләргә барырга әлбәттә һич тә ярамый. Һәм шуңа күрә материал мөмкин кадәр уйланып чыгарылырга тиеш. Эмоцияларны калдырып торырга яки кем беләндер киңәшергә, һичсез киңәшчән булырга тиеш. Текст мөмкин кадәр суынырга тиеш. Әлбәттә, кайчакта ашыгычлык ул бик мөһим. Андый чиракта инде үлчәү тактасына куясың. Уйланып бетермәгән материалны чыгарыргамы, юкмы? Ләкин беренче чиратта син кешегә зыян килмәскә тиеш дигән принциптан чыгарга кирәк. Кешегә зыян китерәсең икән, лучше соңга калсы. Кешегә зыян китерү куркынычы бар икән, соңга калса да ярый дип саныйм инде мин үзем, ләкин мөмкин кадәр кешегә зыян китермәскә кирәк. Тагын бер үзенчәлеге интерактивлык, ягъни язган текстыбызга бик тиз реакция алабыз. Басма матбугатта да бар, телефондан шалтыратып әйтергә мөмкиннәр, хат язырга мөмкиннәр, ләкин бу зак процесс. Ә монда тиз генә син лайкларны күрәсең, тиз генә кешеләрнең комментарийларын күрәсең. Бу интерактивлык бик актив бара. Кайбер чиракта менә шушы текстның үзенә караганда комментарийлар өчен кызыграк та тоела, һәм кеше аннан даже үзе бер текст шикелле аны укып, ниндидер бер мәгълүмат алалар, ниндидер шы комментарий язучылар соавтор дәрәҗәсенә җитә. Кемдер өчен ул хәтта күңел ачу чарасына бушануга әйләнә. Андый чиракта мин текстыгызны бер язгансыз икән, фикрегезне әйтеп бетергәнсез икән, комментарийларга кысылмаска киңәш итәм. Кайчакта махсус комментарийларга ник җавап бирми бу автор дия комментарийлар язырга кертергә тырышалар. Комментарийлар желательно язмаска. Һәрхәлдә мин шундый фикердә торам. Тагын интернет журналистиканың бер бик уңайлы, бик үзенчәлеге киң мәгълүмат бирүче, аудио-видео роликлар куеп, графика кулланып, анимация кулланып, сылтамалар, гиперсылтамалар, теглар, хэштеглар бөтенесен кулланып, мөмкин кадәр кешегә күбрәк мәгълүмат бирергә була. Аннары архив материалларына ни куялабыз, ссылкалар, аларга да карый кеше. Ягъни үзеңнең текст биргәнсең икән, ул текстның бөтен тарихын сыйдырырга була. Ниндә басма матбугатта, башка матбугатта бу бераз катлаулырак бит, андый әйбер юк. Ләкин кеше бу яктан кеше озын текстларны карамый һәм бик каты күп тутыру
ул барыбер зыянга килә, барыбер бер баш мие артыгын ул кабул итмей башлый, шуңа күрә монда да чамак исем белергә кирәк. Мин бөтен әйберне булдырам, күп информация тыгам дип, артыгын кыланырга ярамый. Тагын бер әйбәт ягы, безнең инде интернет челтәренең инструментлары бар бит, счетчиклар аша материалның популярлыгын белә алабыз. Ниндидер теге уникаль укучыларны беләбез, бөтенесе үзебезнең аудиторияны чамалый алабыз. Бу бик уңайлы. Һәм бу ниндидер бер журналистка өстәмә ниндидер бонуслар бирә, ниндидер бер рәхәтлек тә кичерәсең бит, менә шул кадәр лайк алдым, менә шундый кадәр комментарий алдым дип. Журналистның теге үзенең матбугат чарасы редакция алдында теге дәрәҗәсе дә билгеләнә, менә аны күпме укыйлар, күпме карыйлар. Интернет журналистиканың аудиториясы бик озын текстларны кабул итә алмый. Һәр хәлдә зур әйберләрне кеше диванга ятып дип әйтимме, басма матбугаттан укырга ярата. Шуңа күрә чамак исен югалтмаска һәм текстны мөмкин кадәр кыскартырга тырышабыз бит инде. Интернет мәгълүмат чарасының бер яхшы файдалы үзенчә территориаль чикләр булмавы, теләсә каян, теләсә нәрсәне алып укый алабыз. Аннары архивларны куллана алабыз. Интернетның архивлары, әлбәттә, ул архив барыбер шул 20-30 ел инде, элегрәк әйберләрне барыбер интернет булмаган чоры өчен без барыбер китапханәгә барырга кирәк. Ләкин хотя бы соңгы 20 елдагы әйберне без архивтан карый алабыз. Интернет журналистның бер тагын уңайлы ягы удаленно эшләп була бит, читтән мәгълүматны телефон һәм мессенджерлар аша белешә алабыз. Ләкин бу әлбәттә тере аралашуны алыштырмый. Мин гадәттә интервьюны кешенең каршысына утырып алырга яратам. Ләкин кайчакта мессенджерлар аша да эшләргә туры килә. Бу заманның бу үзенчәлеген файдаланырга кирәк, аның файдасы да бар. Тагын электрон журналистика ул барыбер, интернет журналистика ул барыбер бер генә журналистта аннан читтә була алмый. Мин интернет журналистикадан кагылмыйм дип беркем дә әйтә алмый. Барыбер радио телевидениеның да, бөтен басма матбугатның да барыбер интернет версиясы бар, сайтлары бар һәм бөтен журналист азмы күпме барыбер интернет журналистикада эшли. Әмма төп безнең интертат Татаринформныкына килгәндә, без материалларны безгә бирелгән инде бер 6-7 абзац белән язабыз. Ул мөмкин кадәр кыскарак булырга тиеш һәм аның баш исем озын булмаска тиеш, чөнки күп булса ул опять укылмый. Бу безнең кайчакта озын шундый матур исем куясың һәм бер хәреф сыйдыра, бер знак сыйдыра алмаган аркасына интегеп утырабыз. Бу безнең интернет журналистиканың бер үзенчәлеге инде. Бу татар журналистикасына караганда гомумән безнең сайтлар, мобиль кушымталар бар дигәндә, ләкин подкастлар, блоглар, каналлар, алар бар татар журналистикасында, ләкин алар бит безнең киң таралмаган һәм аның киң таралмавының түгел, күп укучысы юк. Ләкин моның төп сәбәбе безнең аны аңлар кеше, алар рус телендә күбесе карый һәм шуңа күрә татар подкастлары ул бик. Мен хәтта кызымнан да сорадым, подкастлар, татарча подкастларны аларны белми, татар кызы, ләкин алар аны тыңламый. Гомумән бер заман аны тәбрисләр әйбәт кенә подкаст эшләп карадылар, ләкин аларның узакка бармады. Гомумән аның төп булмау сәбәбе аның күп зур аудиториясе юк. Һәм шуңа күрә без моны бер нәрсәдә эшләтә алмыйбыз. Тизлек, кимчелекле ягы дип кайчакта эмоцияларга берилеп ашыгу зур кимчелек. Уйлап бетереп булмый, чөнки уйлау өчен барыбер вакыт кирәк. Икенче интерактивлык. Тиз реакция күрәсең һәм бу кайчакта бик каты күп комментарий кайчакта ниндидер бер сазлыкка да әйләндерергә мөмкин, ләкин бу безнең бүгенге вазгыять. Üçüncüden мәгълүматның киңлеге менә шушы хэштеглар, теглар, сылтамалар, гиперсылтамалар бирү мөмкинлеге, аудио-видео өстәп бирү мөмкинлеге.
графика куллану, ләкин аның шамасын белергә кирәк, чөнки баш мие бөтенесен кабул итеп бетермәскә мөмкин, һәм күбесе уже чүп базына әйләнергә мөмкин, артык шуарлатып бетерсәк. Блогерларны күзәтеп бармыйм. Ну, блогер дип санасак да, допустим, кайчакта килеп керә бит инде ул, махсус күзәтеп бармыйм, кемнекедер күренгән кайчакта мәгълүмат чарасы алырлык блогерлар бармы? Соң татар блогерлар турында бара бит инде. Ну, блогерлар дип без әгәр менә бу безнең эстрада блогерларын һәм гомумән ниндидер яңалык күңел ачу һәм ниндидер эмоциялар бирә торган блогерларны, яңалык бирми торганнарны мин блогерга санамыйм. Менә блогерлар мәсьәләсендә гомумән блогерлар журналист түгел дип саныйм инде. Кичә без блогерлар белән бергә пресс-турда булып кайттык әйеме. Анда татар блогерлары никтер юк. Бу һәр хәлдә ниндидер бер мәгълүмат бирә бит. Анда урыс блогерлары күп. Ник анда татар блогерлары йөрми, мин аңламыйм. Алар гомумән безнең бердән-бер мәгълүмат бирә ала һәм ниндидер безнең иҗтимагый тормышта катнаша торган блогер, хәтта ул да гел татарча гына эшләми әлбәттә. Бу Ләбиб Леронның кызы бар бит инде Ләйлә, ләкин ул татарча гына эшләми. Татарча гына эшли торган Альберт Шакировны әйтә алабыз, чынлап та ул ниндидер аналитика ясый. Ул бердән-бер Фагыйлә бар, әйеме Фагыйлә ниндидер аның үз аудиториясе бар, һәм зур аудиториясе, ләкин мин андый бераз мелодраматик әйберләр минем өчен түгел, шуңа күрә мин аны таныйм, ләкин мин аның аудиториясе түгел. Безнең ләкин блогерлар барыбер бик кирәк, алар барыбер алар контент булдыра, алар татар контенты булдыра. Мәгълүмат бирә торган контент түгел, ләкин контент булдыру ягыннан аларны танырга кирәк һәм рәхмәтле булырга кирәк. Без эшләмәгән эшне алар эшли. Димәк, без эшләмәгән, җиткермәгән без аны журналист булып йөрүчеләр дип саныйм инде үземчә. Безнең Татаринформ һәм безнең Татаринформ мәгълүмат чарасы, шулай ук безнең үзебездә интертат бар, интертат аналитика дибез инде. Яңалыкны Татаринформга берничәне язабыз, көнгә 4-не дә, 5-не дә, 7-не дә, 8-не дә язырга мөмкин. Аналитика әлбәттә аңа берничә көн буе мәгълүмат эзләргә дә туры килергә мөмкин. Интервью килгәндә интервьюны бит әле расшифровка ясыйсы бар, шуннан соң редакциялисе бар, ул шактый мәгълүмат вакытны ала. Татарча безнең расшифровка ясау мөмкинлекләре әле ул бик юк, һәр хәлдә шуңа күрә без аны кул белән расшифровка ясап утырабыз. Мин бу эшне башка кешегә шанып тапшырмыйм. Гадәттә расшифровка ясаучылар бар. Чөнки кайбер шундый әйберләр туры килә, расшифровка ясаган кеше интервью алганда кайбер серләрне әйтә һәм соңыннан ул моны язма дип әйтә. Бу да табигый, чөнки ул эмоция бер ялгыш әйтә, ләкин шуннан соң без аны икебез дә аңлыйбыз, бу әйберне чыгару дөрес түгел. Әгәр мин расшифровка бирәм икән, димәк бу мәгълүмат өченче кешегә китә. Бу ярамый. Шуңа күрә мин аны үзем эшлим. Татаринформга булса яңалыкны берничәне мәгълүматны алабыз без, пресс-конференциялар була һәм аннары озак эшләгәч үзеңнең мәгълүмат бирүчеләр барлыкка килә. Кемдәдер сиңа личкага яза, менә шундый информация бар, сезгә бу кызык түгелме? Каядыр интервью алганда да тагын берничә мәгълүмат белә аласың һәм тагын аерым шул мәгълүматны тагын дәвам итәргә мөмкин. То есть бер интервьюдан берничә мәгълүмат алырга була. Эшли кешеләр киң барлыкка килә үзенең аудиторияң һәм алар сиңа мәгълүмат биреп тора башлыйлар. Авырлык белән дигәнем, кайчакта була, кайсы кешедә бик каты күп мәгълүмат һәм ул синең соравың рәтеннән генә бармый. Гел читкә китә, аны гел яңадан кайтарасы, ләкин кайбер кешегә күп сөйли һәм аны кыскартып башны күп вакытны ала. Шундый мәгънәдә озак булырга мөмкин. Андый кешеләрне туктатасы була, яки кайчакта төзәттереп интектерәләр кайбер кешеләр. Авырлык дип дә кайбер кеше соңыннан укыт диләр һәм бик каты озак аптыратып төзәттертәләр. Андый кешеләр туйдыра. Миңа үз эшем бик ошый. Әйтәм бит, яңадан киткәч тә яңадан журналистика әйләнеп кайттым һәм ул 24 сәгать эш. Хәтта миңа
Kızımın da aytkani бар, нишләп син баланы садикка алып барам, ярты бу миңа әйтә хәзер. Менә син анда урамда теге чәчәк түтәлләрендә, шу бутыларында хатыннар. Теге шунда горзелен хос хезмәткәрләре. Менә син шунда эшләсәң, мин синең белән шунда чәчәкләр янында йөрер идем. Нишләп синең эшең шундый катлаулы дип, ул минем эшемне яратмый. Хәтта мин ничә дисең, ләкин мин яратам. Һәм ул бөтен 24 сәгать вакытны ала. Күп белергә тиеш һәм кызыксынырга тиеш. Күп кызыксынырга тиеш, бөтен әйбер белән кызыксынырга тиеш. Бөтен әйбер белән. Нәрсә мөмкин, шуның белән кызыксынырга тиеш. Әйе, менә хәзер моңа җавап биреп, Москва слезам не верит, бер фильм бар иде бит әле. Анда 60-нчы елларда чыкканмы? Бер нәрсә дә калмаячак, только телевидение калачак дип әйтте андагы герой. Ләкин бит телевидение гына калмады, һәм телевидениены алыштыручы күп очракта менә икенче бер әйбер барлыкка килде. Шуңа күрә мин андый пессимист түгел, һәр хәлдә әле бу газета журналларны укучылар алар бар. Бездән өлкән буын бит әле ул яши, һәм ул яшәячәк, һәм алар өчен дә бар, хәтта мин үзем дә укыйм, сезнең дә бар бер журналларны кулга тотып укуның бар бер үз рәхәте бар. Ул алыштыра алар дип уйламыйм. Тәнкыйтькә мин бик әйбәт карыйм. Бик әйбәт карыйм. Хәтта теге кеше әйтә бит инде бераз тәнкыйть ни булсын дип, теге мин хәтта бер нинди асында нигезе булмаган тәнкыйтькә дә әйбәт карыйм. Булсын, тәнкыйтьләсеннәр. Шәхескә кагылганга түгелдер инде, әлбәттә, шәхескә кагылу инде бу ансы тәнкыйть тә түгел, бу инде мәгънәсезлек. Әгәр булай эш буенча гына тәнкыйтьлиләр икән, нормально. Фикер тудырырга тиеш язма, һәм әлбәттә тәнкыйть фикере дә. Умыр үпкәләргә ярамый тәнкыйтькә. Әгәр син уже фикер әйтәсең икән халыкка, үзеңдә тыныч кына утырсаң, сине беркем дә тәнкыйтьләмәй. Әгәр син үзең фикер әйтәсең икән, димәк син тәнкыйтькә әзер дигән сүз. Интервью бирәсең икән, димәк син интервью алсаң да, бирсәң дә, син тәнкыйтькә әзер булырга тиеш. Соңгы караган спектакльгез яки караган киногыз, әлбәттә, татар дөньясы турында сүз бара. Шуңа берәр әдәбият әсәргә яки берәр театрга, кинога реклама түгел инде бу. Шуны турында хәбәр язабыз. Ул хәбәр язу өчен без аның авторы белән яки шушы командадан кем беләндер элемтәгә керергә тиеш. Сезнең андый мәгълүматы, андый контактларыгыз булмаса, сез миңа менә кемгә нинди сорау бирергез, шул сорауны миңа җибәрегез. Һәм мин ул кешегә бу сорауны җиткерәм, һәм сез шул җавап буенча хәбәр язасыз. Интернет таша кеше укый торган, кешегә кызыклы барып җитә торган хәбәр язырга өйрәнәбез. Мәдәни, әдәби темага. Менә мин соңгы әйтик, хәзер бик соңгы арада без Байбулат Батулланың Ядәш фильмын карыйбыз бит инде, бәлки сез әгәр авылда булсагыз, бәлки аны карамагансыздыр да инде. Бәлки башка берәр әйбер укыгансыздыр, бәлки берәр китап, яки башка берәр фильм карагансыздыр, спектакль карагансыздыр. Менә шуның авторына сорау бирәбез. Һәм соңыннан 2 этап була инде бу, һәм хәбәр язасыз.